Һәрберебез авылда торган кешеләр капка төбендә җыелышып, нәрсәдер сөйләшеп, ниндидер яңалыкларны бүлешеп, кемдер кул эше белән утырадыр инде. Менә Күгәрчен авылы халкы бүгенге көндә дә шушы эшне дәвам итә. Бездә үзебезнең районда да проект эшләп килә, Капка төбендә дип атала, әйеме? Алар менә шушы шәлләрне бәйлиләр. Нәрсә әйтәсем килә, менә бу бистә шәле безнең дүртенче ел үткәрергә җыенабыз, Алла бирса, кунакларыбыз да бик күп көтелә, бүтән чит регионнардан да көтәбез, бөтенебез инде һава торышлары да әйбәт булып, бөтен нәрсә дә гел туры килеп, үзебез дә позитив настрой белән шушыны үткәреп чыгарга дип уйлыйбыз. Хөрмәтле Нурия Минәхметовна Хашимова, әйме? Һәм инде безнең якты йолдызларыбыз, җырчыларыбыз Венера Шәмиева, балачактан шәл бәйләп үскән кызыбыз Эльвира Хаматова, Блогер кызларыбыз, аларны барысын да чакырып, менә актрисалар Сәкинә Миңхановалар, аларны барысын да чакырып, менә шунда матур түгәрәккә утыртып, алар да шушы шәл бәйне, шәлне бәйләп үскән кызлар буларак, инде безгә алар шушы мастер-классны күрсәтәчәкләр. Һәм инде хедлайнерларга килсәк, безнең махсус чакырылган кунакларыбыз да бар. Бу елны без бик яратып чакырабыз үзебезнең районга Рөстәм абый Закировны. Рөстәм Закиров киләчәк. Асылъяр һәм инде Зөһрә Вәлиуллина, ул безнең үзебезнең якташыбыз, Балык Бистәсе кызы. Бик матур булачак, бик күңелле булачак. Бүгенге көндә дә инде безнең уннан артык районнан гаризалар кабул иттек. Бу инде унбишкә якын номерлар дип әйтик инде, чыгыш ясау номерлары, чөнки бер районнан хәтта өч чыгыш ясау өчен номерлар алып киләләр. Җиденче августка кадәр без кабул итәбез гаризалар. Әле аңа кадәр без тагын да булачак. Узган елны без менә искә төшерсәк, безнең 15 районнан 400 дән артык кеше катнашты һәм инде бу елны без аннан да ким булмастыр дип ышанабыз. Чөнки менә барыбер исеме тарала һәм инде ул безнең бренд-фестиваль буларак безгә үзебезгә бик кадерле, бик якын һәм без аны бик яратабыз. Һәм инде бу елны да шундый матур дәрәҗәдә үткәреп чыгарга насыйп булсын дигән теләктә калабыз. Әлбәттә, менә беренче елдан бирле безнең Оренбургтан киләләр, шәл бәйләүчеләр дә килә, чыгыш ясарга да килә. Оренбург өлкәсе, менә шәһәрен менә хәзер төгәл генә әйтә алмыйм, истә үк түгел. Бүгенге көндә инде без менә Кировтан көтәбез, Удмуртиядән. Бүгенге көндә аларны кунак итеп чакырдык, аларны инде матур итеп кабул иттеләр һәм инде аларның килүләрен көтәбез унбише көнне. Менә бүгенге көндә шулай. Һәм инде икенче елга, бәлки, Ходай насыйп итсә, без инде бу республика күләмендә генә түгел, ә регион ара дәрәҗәгә дә күтәрербез дигән ният белән торабыз. Чөнки икенче елга инде безнең, әле менә Айгөл Камилевна онытып җибәрдек, әз генә, икенче елга безнең районыбызга 100 ел. Һәм шушы 100 ел Балык Бистәсенә 100 ел тулу уңаеннан, шушы 100 еллык кысаларында безнең фестивалебезгә дә биш ел белән шулай туры килү, бу инде, әлбәттә, Бәйрәм өстенә, әйе, бәйрәм кебек. Шәлчеләре гаиләсеннән чыккан кечкенәдән шушы шәлне бәйләп үскән кызлар һәм алар хәзер шушы шәл бәйләү этапларын, үзенчәлекләрен безгә күрсәтәләр. Кызлар, микрофон алдыгызда, сүз сезгә. Безнең районыбызның бренды булган Бистә шәленең төп катнашучылары буларак, без сезгә бүген шушы шәл бәйләүнең бөтен этапларын күрсәтәчәкбез. Безгә иң беренче матур, яхшы шәл бәйләр өчен, әлбәттә, аның мамыгын сайлый белергә кирәк. Ул менә шушындый нәфис кәҗә өсте белән булырга тиеш. Без аны яхшылап җылы су белән, шампунь белән юабыз, киптерәбез. Аннан соң, менә безнең 90 нчы елларга хәтле шушындый эш коралы хезмәт итә. Ул оя дип атала. Шушы ая ярдәмендә менә без шушылай мамыкны язабыз. Язу нәрсә инде ул? Бер төскә кертәбез, тигез булсын өчен. Безнең әбиләребез, әниләребез дә әле шушы ая белән кулланды. Ә аннан соң инде әз генә теге җиңеләйтү өчен дип әйтимме, менә шушындый шапылдык дигән җайланма барлыкка килде. Бу шапылдык белән эшләве күпкә ансатрак. Менә мин сезгә аны эшләп күрсәтәм. Менә шулай итеп без аны язабыз. Мин сезгә алайса бер сорау бирим әле, шушы мамыкны каян кайтартасыз, үзегездә булдырыламы? Һәм менә бер шәллек йонны аялау өчен күпме вакыт таләп ителә? Бездә мондый кәҗәләр үсми, безнең як аңа яраклашмаган. Ростов якларыннан, Оренбург якларыннан без мамыкларны хәзер инде элек безнең әбиләр, апалар йөреп шунда барып алып кайталар ия, хәзер үзләре китерәләр. Бер шәллек шәлгә безнең 400 грамм мамык алына. Утырсаң, аны бер кичтә шаплап бетерәбез без. Бер шәлек мамыкны. Менә шушылай иттереп язганнан соң, тигезләгәннән соң, икенче этап башлана, эрләү этабы. Менә безнең уңган кызларыбыз. Кызлар, сез ишеттегез, сез якынрак утырыгыз һәм микрофонны кабызыгыз зинһар өчен, чөнки без туры эфирда. Бер, бер комментарий генә биреп узасым килә. Бер кичтә эшләп бетереп була дидегез, бу балык бистәләре өчен генә эшләп бетереп буладыр, безнең өчен булмый ул, чөнки Әйе, без моны инде уйнау кебек кенә хис итәбез хәзер. Әйе. Әйдәгез, дәвам итегез, Менә кызлар. безнең уңган кызларыбыз мамыкны аялап, язып, тетеп бетергәчтен, эрләү өчен өлкән буынга, әниләргә, әбиләргә тапшыралар. Моны яшь кызлар бик эрли алмый. Иң беренче эш коралы булган әбиләрнең каба җонны да бит инде, кәҗә мамыгын да менә без шушы каба ярдәмендә бәйләү өчен әзерли, эрли торган идек. Аны орчыкка җыеп барабыз да җепне орчыктан кире йомгакка сүтәбез, шулай бит. Заманалар үзгәрде. Җепне эрләү өчен яңача эрләү машиналары барлыкка килде. Без бүгенгесе көндә бик тиз генә итеп аны эрләү машиналарында эрлибез. Менә болай каба белән эрләп озакка китә, шулай бит? Машина белән эрләгән җеп бик тиз әзер була. Утырып эрләгәндә җепне дә без бер тәүлек эчендә бер шәллек җепне өлгертә алабыз. Бәйләү өчен кызларга тапшырабыз аннары. Шул йомгаклар барлыкка килгәннән соң, эрләгәннән соң без иң беренче шәл бәйләү өчен шәлнең уртасын бәйлибез. Менә нинди зур, матур. Без аңа 160 күзәнәк җыябыз. Шуны ике көн, өч көн булсын инде, өч көн эчендә без аны бәйләп бетерергә тырышабыз. Ул шундый зур шакмак килеп чыга менә. Шуннан соң инде без аның Әйе. кырыен. Әйе, аның кырыйлары чит дип атала. Дүрт чите була аның. Менә шушындый үрнәкләр куеп, телләр ясап, матур иттереп шулай бәйлибез. Аңа инде төрле үрнәкләр, шакмак, борма, мәче тәпие, менә шундый матур үрнәкләр куеп бәйлибез. Менә шәлнең уртасы әзер була һәм дүрт чите әзер була. Аннан соң инде соңгы этап булып Сезне Гөлфия ханымга бирәм. Минем алда шәл. Шәл ничек барлыкка килә дисездер? Менә сезнең күз алдында урта, уртаның читләре, уртаның читләрен тоташтырып чыкканнан соң крючок ярдәмендә менә шундый дүрт почмаклы шәл барлыкка килә. Карагыз әле. Крючок ярдәмендә без аны менә шулай иттереп тоташтырып бетерәбез дәге. Тоташтырып бетергәннән соң әзер җеп, әзер шәл безнең. Килеп тә төшә. Шәлне сезгә тагын бер серен әйтим әле. Шәлне, яхшы шәлне кайдан ничек белеп була икән? Менә шәлнең мамыгыннан тотасыз дагы, ул эленеп тора шулай бит. Яхшы шәл өзелеп төшми, озын мамыклы шәл. Ә инде аның мамыгы кыска икән, коела торган булса, ул тиз генә төшә дә китә. Тагын бер быелгы бистә шәленә әзерли торган шәлебез бар. Заманалар үзгәрде, әйтүебезчә, иң беренче эш кораллары турында да сөйләдек. Шәлләрне дә гел яңача бәйләү формасын уйлап таптык. Без яшьләр дип әйтик инде. Өлкән буынның эшенә хилафлык китермичә, аларның шәлләре менә ничек калын итеп бәйләнгән, ә без аны бүгенге көндә менә шулай юка гына, нәфис кенә үрнәкләп бәйлибез, бәйли башладык. Бу шәл бистә шәленә дип башланды. Ул шәлнең бетү формасын, ничек бәйләнүен, кыяфәтен күрәсегез, беләсегез килсә, без сезне унбишенче август көнне Бистә шәле фестиваленә көтеп калабыз. Рәхим итегез! Нең мамыгы башка төрле. Ә менә без Волгоград, Ростов якларыннан килгән кәҗәнең мамыгы ул кыяклырак, ул шомарак. Ул кабара торган. Менә Оренбур шәлләренә игътибар итәсездер, ул челтәр кебек кенә үрелгән, аның мамыгы бик әз генә ябышып бара. Ә безнеке алардан аермалырак, әз генә калынрак, шулай бит, без аларга иярмәдек, без үзебезнекен, үзебезнең күгәрчен шәлен башкача итеп күрсәтергә телибез бүгенге көндә. Аннан соң бездә бит. Менә кул белән бәйлибез, күреп торасыз. Һәм ул кабарып бара. Ул бик аерыла. Кул белән бәйләнгән шәл машина белән бәйләнгәннән бик нык аерылып тора. Димәк, төп, төп аерма менә шул э, мамыкның Мамыктан. кайсы яктан алынганлыгы, әйеме? Мамыктан. Кәҗәләр, кәҗәләрдән тора. Э, Беләсезме, аларның без эш тәртибен күрдек. Узган ел алар безнең фестивальгә килделәр. Безнең конкурсларда катнаштылар. Без аларның эш тәртибен өйрәндек, аларныкында күрдек. Без эрлибез бит инде орчык белән каба белән, ә алар эрлиләр мамыктан гына. Бер кая да бәйләмичә, орчык белән генә эрлиләр. Алар аны җеп-җебе кушмыйча эрлиләр. Алар тагын инә белән бәйлиләр, безнең кебек кул белән бәйләгән шәлләре дә бар. Э, Оренбур шәлләре белән безнең Күгәрчен шәлләре арасында аерма бик күп. Менә шушы күргәзмәләрдә халыкның сатып алуы күбәюе моның дәлиле бүгенгесе көндә. Яхшы сыйфатлы шәл 7 меңнән дә 8 меңнән дә ким түгел. Тагын бер сорау инде алай булгач, э, заманында Балык Бистәсе нәкъ менә шул шәлләр белән үзенең тормышын алып барды инде алай бит. Кемнәрдер сыер асрады, кемнәрдер сөт салды, ә менә Балык Бистәсе э, халкының бу Төп кәсебе яшәеш булган. Төп чыганагы, кәсебе. әйме, төп кәсебе. Бүгенге көндә дә шулай дип әйтә аласыңмы? Әйе. Менә хуҗабикәләр бар бит инде бүгенге көндә хөкүмәт эшендә эшләмәүчеләр, алар күбесе шушы шәл белән. Алар гел шәл белән бәйләү. Менә гел шәл өстендә генә утыручы апалар бар безнең. Шундый гаиләләр бар. Бар, бар. Кереме бар. Ул элеккеге кебек түгел инде, әзәйде. Хәзер бит инде заманалар үзгәрде. Күп кешенең үзенең бүтән төрле өлкәдә хезмәт итә, бүтән төрле өлкәдә кертү, керем ягын бүтән төрле өлкәдән дә эзләп тапты дип әйтәсе килә. Шулай да менә бу шәл әле югалмый. Без аны югалтмаска тырышабыз инде. Бу бит безнең үткән тарих, бу дәвамлы булырга тиеш дип. Менә җитәкчеләребезгә зур рәхмәт шушындый фестивальләр оештырып, безнең шәлебезне кабаттан танытып, дөньяга танытканнары өчен. Димәк, киләчәге әле дәвамлы булачак, әле дип өметләнәбез без, дәвамлы булыр дип.